Сәлам дуслар, көтіп алған 1 май бәйрәме җитте. Бүген күпчелек кешеләр ял итәргә табигать кочагына ашыгалар. Ихластан бу бәйрәмнәр белән котлап, матур күрешүләр һәм истәлекле вакыйгаларга бәйрәмнәрнең бай булуын телибез. Һәм алдан ук үтенеч белән мөрәҗәгать итәбез. Табигатьне саклап, кабызган учакларыгызны зинһар сүндерми китмәгез. Бер агач 5 минут эчендә янып бетсә, аның урынына 50 ел дәвамында кимендә башканы үстерергә кирәк. Сак булыгыз. Без тапшыруны башлыйбыз. Кабат бүген тапшыруда Саратов өлкәсе Дергачи бистәсенә сәлам хаты аша. Милләттәшебез Сулейманов Сульман Гаязович бүген үзенең матур юбилейлы туган көнен каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Фәрида апа котлый. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. Ике баһадирдай улыбыз, сөеп туймаслык одыкларыбыз бар. Рәхмәт сиңа кадерлем барысы өчен дә. Сине биргән миңа хак тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез, 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, яратамын сине бәгырем. Минем иң сөекле кешем, таянышым, ышанышым, бар тормышыма якты нур сибеп торучы тормыш юлдашым. Еллар үткән саен тормыш үтә. Һаман синдә минем күңелем. Туган көнең, олы юбилеең белән шын йөрәктән тәбрик итәм сине кадерлем. Уртак безнең шатлык, борчулар да, син бит минем ныклы терәгем. Тигезлек һәм саулык теләп кенә, син дип тибә кайнар йөрәгем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насып итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Хөрмәтле Сульман Гаязович, пар канатыгыз Фәрида апа белән тормыш авырлыкларына бирешмичә, кайгы һәм шатлыкларны уртаклашып, пар күгәрченнәрдәй озак итеп, бәхетле итеп яшәргә язсын сезгә. Аның соралуы буенча юбилеегызга бүләк итеп матур җыр яңгырый. Ярлар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа
Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Жылы ак карлар булып яу өшеттерме салкынында. Салкыны яңгырларны бул сине жанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырлармы бул сине жанымы тулы ялкынында. Булганы сулар булганы бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Без бәхетле дөньяда. Чираттагы кытлау хаты Кабат Сулейманов Сульман Гаязовичка юллана. Бу юлы Мәскәү шәһәреннән өлкән улы Илдар, киленнәре Гүзәл, оныклары Самира кытлылар. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче тиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлылык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз һәм нык сагынып яшибез. Горурланып сокланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике шәшкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине диебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй алтын юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, күзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Сульман Гаязович, тормыш иптәшегез һәм бала аныкларыгыз сезне юбилейлы туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Сульман Гаязович Сулеймановка үзләренең кайнар теләкләрен Төпчек улы, Саратов шәһәреннән Лекман, тормыш иптәше Оксана һәм оныгы Амира җиткерәләр. Они поздравляют вас с юбилеем и желают, чтобы ваша жизнь всегда была безоблачна и светла. Улыбаться почаще и не грустя, смело смотреть вперед, ведь с вами ваша семья, а это значит, все будет замечательно. Наш отец не просто глава семьи, мужчина, за которым мы все как за каменной стеной, но и тот человек, который сделал нашу маму счастливой, который был рядом с каждым из нас в трудную минуту и бескорыстно дарил свою отцовскую любовь. С днем рождения, единственный наш, неповторимый и самый любимый папа. Мы очень любим тебя и сегодня пожелаем тебе всегда-всегда оставаться таким же счастливым, как в этот день. Любимый, нежный, заботливый папа, опора нашей надежды. Тебе желаем в день рождения отличнейшего настроения, во всех делах благополучия, здоровья и надежд на лучшее. Якты күңелле, хөрмәтле әткәебез һәм бабакаебыз, акрын гына чәчләреңә шаллар төшә. Ак юл булып, гомер шулай алга дәшә. Картаям дип ялгыш кына уйлый күрмә, әле тагын бер иллене бер үк яшә. Кадерле әткәебез һәм бабакаебыз, алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, сөекле әниебез һәм әбекәебез белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, безгә шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп, озак гомер итегез. Безнең шатлыкларга сөенеп, игелекләребезне күреп, яшәргә язсын иде сезгә. Әткәем, авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләмен. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләмен. Хөрмәтле Сульман Гаязович, әткәй турында булган матур җырны рәхим итеп тыңлагыз. Юбилеегыз котлы булсын. Yaşağın, əninin yaşağın, xətərliyim. Күңелләрдә сезәлдә яп-яш, әти җаным, әни кадерлем, әти әни йортта туган нигез, бәхет бишелгә бисергәле безгә, әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә. Әти әни йортта туган нигез, бәхет
Кызыбыз Кабат Сулейман Гаяз улы Сулеймановка юллана. Бу юлы матур юбилее белән аны Самара өлкәсе Шыгоннан, Сызрань, Ульяновск өлкәсе Зур Чирклей авылы, Никулино станциясеннән бар якыннары. Әнисе, абысы Илдус гаиләсе белән, сеңелләре Алисә, Нурисә гаиләләре белән, энесе Иршад гаиләсе белән, кайнатасы Халида апасы гаиләсе белән, Рәшидә җиңгисе гаиләсе белән, Шурина Фиргать гаиләсе белән тәбрик итәләр, дип язган әлеге котлау хаты башында. Газиз улыкаем, хөрмәтле туганыбыз, Сөлман абыебыз. Матур сүзләргә, олы хөрмәткә бик лаеклы син. Кайгыбызда да, шатлыгыбызда да син иң беренче ярдәм итәргә дип чабып киләсең. Бар мәшәкатьләребезне үзеңнеке кебек кабул итәсең. Якыннарыңны игелекле эшләрең белән куандырган өчен мең рәхмәт сиңа. Алдагы көннәрең саулыкта, исәнлектә, гел уңышлар, матур гамәлләр белән генә үрелеп барсын. Кеше гомере артык озын түгел, кышлар гына озын гомерле. Авырмыйча, тазалыкта яша, Ходай биргән шушы гомерне. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик, шатлык килсә бергә уртаклашык, борчуларны бергә бүлешик. Кадерле, олы йөрәкле, җылы күңелле улым, абыебыз, синең юлларыңа шатлыклар яуса иде. Безнең өчен һәр чак шулай яшь булып калсаң иде. Котлы булсын синең юбилеең, яз аенда килгән күркәм бәйрәмең. Кабул итсен бездән шул бүләкне, изге теләкләрнең бәйләмен. Сиңа җәйге кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр теләп, барча якыннарың дип төгәлләнә әлеге котлау хаты. Ә инде аның дәвамы буларак тапшыруда матур җыр яңгыры, рәхим итеп тыңлагыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска, еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомгагы,